Көзілі күңел кізгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Яңа елның матур күннәрен ваклап яши башладык. Ничек башлыйм бу тапшыруны дип уйлап торганда, психологлар кеңешенә тап булдым. Яңа елда әйдәгез әле булай дик. Менә булай дип түгел, менә булай дип күрсәтеп сөйлим. Үзеңә күбрәк игътибар, үзеңә күбрәк ихтирам, үзеңне күбрәк ярат, үзеңне булдыр, тырыш, ай-хай, ник булай башлады дисезме? Чөнкиләрдә, әгәр дә без үзебезне булдырырга тырышлык ныграк салсак, үзебезне күбрәк яратсак, башкаларга да бездә нур түгелеп торачак, җылылык бөркелеп торачак. Эшләребез һәр даим оң булачак. Менә шулай хәерле сәгатьтә дип дәшәм, бүгенге кунакларыма һәм сезгә, хөрмәтле туган телне яратып караучыларыма, саулармысыз, исәннәрмесез? Исәннәрмесез. Күреп тә алдыгыз, бездә кемнәр бүген кунакта. Инде булай да ямлы шундый студияны дип әйтергә кирәк, бүлмәбезне ямлап утырган пар, бер күрү белән соклангыч, Ризат, Зинира, Ризат, Рамазановлар, Захарифе күп. Тапшыруны әзерләп алып баручы Зифан Агаева, кайнар алкышларда, концертлардагы кебек менә шулай башлый әле. Яңа ел бит, яңа елдан соң әле һаман әле тәртәгә кирип кенә китәсе килми, бәйрәм рухын һәм без дә аны саклыйсыбыз килә. Ничек кенә кәефләр, ничек хәлләрегез? Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бик әйбәт Зифа. Гөрләп барды ел һәм башында мин булай дип башлыйсым килә. Сезнең белән бу көннәрдә яшәде күңелем һәм инде тирәнрәк киргә дә тырыштым. Шунда уйландым да, күз белән күреп, ерактан күңел белән кичереп, бер-береңне тоемлап, кеше мәңгелеккә сайлаганда ярны, бу минем кешем дигән нидер килт итеп калырга тиештер дип уйлыйм мин. Сезнең үрнәктә. Һәм яши, бу чынлап да минем кеше икән. Һәм улгая, еллар үткәч, парлашып гомер сүткәч, бу минем кеше булып чыкты бит дигәне менә фәкать сезнең хакта уйларым гына китереп чыгарганы булды. Әле Зинира белән Ризатның бу минем кеше дигәннән соң бу минем кеше икән дигән урталыкта яшәп торган чаклары. Бу урталыкта балкышлы янып торган иҗат, үзләренең тамашачылары һәм үзләре генә булдырган проектлары, матур җырлары сезнең белән безнең аралыкта яши. Ничек каршы алдыгыз яңа елда? Ничек үтте тырыш хезмәт һәм нинди нәтиҗәләрдә? Бик матур шундай сүзләр әйттегез. Рәхмәт яусын, дөрестән дә ел инде бик уңышлы үтте. Без инде менә шушы сәхнә дип әйтик, инде концертлар безнең гаилә эшебез бит инде ул, чөнки без икебез тормышташыбыз белән бергә эшлибез дип әйтик инде. Бергә эшлибез, бергә яшибез. Бергә яшибез, Һәрвакыт бергә. Елның январыннан декабрына кадәр куелган бөтен концертларыбызны башкарып чыктык. Барда Аллага шөкер, төркемебездәген, үзебездә, балаларыбызда, әтәйләребездә, шуңа күрә Аллага шөкер генә дияргә кирәк, барда яхшы. Бик хуш дип әйтәсе килә. Менә инде мин шундый фикерен ишетеп калдым. Ризатның, бу әле үзеңнең генә хезмәт түгел бит. Бу бит икегезнең янган йөрәк кенә түгел. Бу башыннан башлап тамашачыга җиткергәнче команда. Анда бик матур сүз әйткән бер җирдә, бер тәңгәлдә Ризат, кнут, пряник, команда ничек? Ничек кенә тоемладыгыз команданы һәм җыю авыр булдымы? Тотулар, концертлар булмай торган вакытларда да бит аларны таралып китмәс өчен дилбегән эш кындырмыйсыз. Бу хакта ни әйтербез? Яшьләр, Аллага шөкер, барысы да талантлылар. Безнең Башкортстаннан, менә эш җегетебез әйме, калганнары Татарстаннан бик талантлы яшьләр, теге барыбер хәзер үсәләр, башка төрле аларның караш тормышка, әти-әниләренә рәхмәт шундый талантлы кызлар, җегетләр үстергәннәре өчен. Ничек тотасың инде? Концертлар булса, алар барыбер теге без бергәбез, эшләргә үзләре теге атылып торалар инде. Менә шу Төркемгә килгәндә инде ул Зинира аеруча таләпчән матур җегетләр кирәк ди инде ул, менә кызларны ашык иттерә торган, улыбка, теге мин дә әйтәм, менә бит әйбәт җегет. Ризат тегез генә мондай сәхнә кешесе түгел бу, сәхнә кешесе булырга тиеш ди. Шуңа күрә Аллага шөкер, инде без теге Аллаһ Тәгалә дә ярдәм итеп тора, менә үзеннән үзе шулай теге биючеләрдәген инде бу җегет
булмас инде дигәндә генә үзләре килеп чыгып торалар. Үзләре шалтыраттылар, Бик уңганнар булганнар, бөтенебез теге татар, мөселманнар дип әйтик инде, Затабы Зинера дип торалар. Бик тырышлар, чөнки дөрестән дә менә бу без бит инде 15 көнгә, 14 көнгә эшләп битәсең. Бер гаилә булып. Бәлки монда әле теге яшәгәндә ир белән хатын арасында азрак көн дәвамында иткәләшеп авырганбыз. Ә монда 15-ндә дәген 15 төрле холык. Шуңа күрә теге уже ахыргарак берсе-береннән азрак арып та китәсең, ләкин инде Аллага шөкер теге алай әйткәләшкән юк. Бер-беребезне аңлап дип әйтик инде, санлап матур иттереп яшибез инде. Инде якынаябыз менә әйтеп кенә киткәне, мин инде күбрәк сезнең күңелгә керәсем килер, чөнки төрле менә кемнәр белән шул вакытта кайда нишләдегез белән алары белән ил тулган. Беләләр сезнең хакта. Белгәннәрдән тыш мин бу күзгә күз карашып тапшыру безнең гамәлдә шундый тапшыру серләрегезгә күбрәк үтәргә. Икегез. Беренчедән алгансыздыр Илсия белән Шыгапов төркемендә бик күркәм үрнәкле булганнарында алгансыздыр күп сыйфатларга. Я төркемдә ничек эшләргә, ничегрәк тотарга һәм әүдемлек белән ничек итеп һәм алып чыгарга сәхнәләрдә ничек оештырып. Һәм шул вакытта сәнгатькә килеп байтак кына аралыкта дип әйтергә кирәк, алып эшләгән җырларның хуҗалары, авторлар белән эшлектә. Ул союзда дип әйтергә кирәк, барыбер мөнәсәбәтләрдә авырлыклар да бар, кыенлыклар да бар, бергәләп чыгара торганнар. Аларына да тукталып алырбыз. Гәрчә бик күп матур эшлисез авторлар белән. Икегезгә килгәндә минем бирәсе соравым, менә парлап эшләү. Бер яктан зур бәхет, шатлык, тулыландыру. Үзең бер концерт, бер чыктың, әйтәләр бит, уртада биюче җибәрсәң, бер колхозда концерт куйганда кайттың дигән. Шулай бит инде. Икенче чыктың, концерт бетте. Шуңа күрә плюслары, минуслары һәр икегездән дә иштәс килә. Без хәзер ияләнгәндер инде, кияүгә чыккач, мин декретный отпускада булганда инде Ризат Илсепа Бадретдинова да эшләде бит инде. Аннары менә шулай дуэтный җырлар яздырып, концертлар белән чыгып киттек. Башта авыррак иде. Теге мин Ризат инде яра менә ул уже оста иде сәхнәдә ничә ел. Әкрен генә өйрәтте. Дөрестән дә теге Ризат әнисе менә шулай булырга кирәк, менә шулай итәргә кирәк, теге тормыш шулай, төркемдә шулай булсын дип. Хәзер инде бер теге мин инде шәхсән үзем Ризатсыз үземне күз алдыма китерә алмыйм. Менә безнең даже дуэтный җырлар да әзрәк. Юк дисәң дә була алаймы? Әллә 1-2 кенә җыр сольный җырлар, сольный җырлар. Аны халык соравы буенча инде менә аерым җырларда ишетәсе килә диючеләр өчен генә. Менә безгә авторлар шулай ук җырларны җибәргәндә дә без күз алдыбызга теге сразу Ризат белән ике тыңлыйбыз дуэтный җыр иттереп. Кой вакыт менә безнең быелгы программада Ризатның балачагым турында бик матур җыры бар. Марат Ганимов автор җибәрде дә инде, композитор. Карады Ризат әйтә, ничектер дуэтка батып бетми бит. Ничек митем дуэт буларга тиеш. Менә бит синең безнең бит инде Ризатның балачакта авыртып яткан вакытлары булды. Менә нәкъ синең мәйтәм балачагыңа туры килгән җыр бит. Әйдә митем шәтеп карабыз. Идрисендә бик халык җылы кабул итә, бик матур булды. Шуңа күрә киләчәктә дә әле бергә матур итеп эшләргә ясың, яшәргә ясың. Үзем генә сәхнәдә басып торганда да ничектер теге югалып калган шикелле, Ризат янымда булса, уже менә дирәк, рәхәт, шундый һәрберсен теге аның күз карашын тоеп, даже тын алганын тоеп дигәндәй ансыз булмый. Минусларына килгәндә икәү чыгып китү Зифапа өйдән. Чөнки безнең ике бала өйдән бит инде әти дә, әни дә чыгып китә. Миңа әни буларак тагын да авыррактыр дип уйлыйм инде. Чөнки менә кайбер артистлар бит инде үзе генә, я хатын-кыз җырчы, я ир-ат җырчы булса, кемнеңдер хатыны кала, кемнеңдер ире кала, без икәү өйдән чыгып китәбез. Балаларга читенрәк теге кыен, сагыналар, көтәләр, без үзебездә инде әз генә артып китсәләр дә уже йөрәккә килеп бәрә. Менә шул ягына бар. Бик сагынабыз. Теге аерым бәлки эшләгән булсак җиңелрәк булыр иде, но менә Аллаһ Тәгалә шулай иттереп яраткан икән инде. Кайтып киләм авылыма, көткәнсеңдер син дә мине, әби атлап үскән нигез, туган өем тарта мине. Сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым.
Зинера ул тыйнагырак, Ризат ул кызыурак диләр. Аннары инде үтә сәхнәләрдә дә шулай күрәләр бит инде. Менә шушы тәңгәлләрдә өйдә гомумән кем тавыш чыгара? Хатын кызгадыр инде Зифапа идея, хатын кызга. Әйбәт провокатор Ул күбрәктер инде. Зинера. Юк, күбрәк дип ничек инде мәсәлән, киемеңне ничек монда ташладың? Ай, ансы бит барыбызда да име. Әйе. Шуннан мин инде әйтәм, кая минем әйтәм кигән футболка менә шушында тора иде. Әйберне, мин шундый әйбер мәсәлән, миңа бер күлмәк ошый икән, мин аны Берәр атна берәр ай киергән может. Ошый ул. Ул аны тота да каядыр бәрә менә. Юрга. Юрга, нәрсәгә җуасың әйтәм, әле ул исләмәгәндә, юк ди, йөрмәсен артист кеше тегеләй бай. Син киемне юып кына туздырасың ди мен Бу әйтә. әлбәттә теге урысча әйтсәң, мелочь инде ул тормышта инде. Менә шундан гына теге әйткәләшеп нитеп китәсең бит инде ул. Бу табуха. Бу табу әйбердән. Или ашарга пешергәндә берсен дәйме, теге карап тора. Син ашырга пешерә әле ди. Мин тәмләм инде теге мул куллап пешерәм инде. Бу әйтә, газын вагырдатып бетергәнсең, тегеләй булай. Күп итеп май тутырып, шуңа күрә иратларны кытәмне бит инде без теге дөресрәк булсын дип дөрес тукладык. Майны салып, газ үсләреннәре байтыршып китәм инде. Мәдән бар шәп киттем я, куып чыгарам кухняна, үзем менә пешерәм. Күпмегә бара. Менә азрак сезнең бит әле концертка да чыгып китәсе бар. Артыннан Менә шу Зифапа, озакка бара алмый. Ризатның безнең сеңлесе бар инде Гөлсирем бер туган. Ул инәдә теге, эй туган апай, менә әзрәк хатын кыз булып син әзрәк ялындырып, әзрәк кадереңне белергә тиешсең бит инде. Булмый. Теге менә шулай әз генә даже әйткәләшеп китсәк тә, теге ул шәп киттеме, илә мин шәп киттемме. Аннары хоп 5 минуттан телефон шалтырый. Янисе флешкалар чыгар икән. Менә иде, янисе менә шул көнне заказ чыкты, син бушмы? Теге безнең эш бергә булгач, менә шул бер-береңә ачуланышып та йөреп шулай булмый. да кем беренче килә булып чыга? Ризат килә беренче барыбер да. Төрле вакыт була. Зифапаны. Менә үпкәләү ягыннан барыбер бит гаиләдә кемдер үпкәчелерәк була инде. Ул яктан кем? Мин шулайрактыр инде. Хатын кыз барыбер без теге нәрсә күз белән күреп, колак белән яратабыз. Кайсыгызда бер-берегезгә җылы сүз күбрәк ишкына. Кайбер теге шулай кирәктән түгел йөрәк халәте бит бар әле. Күңел халәте. Зинерадыр. Нәрсә дип әйтәсең, Зинера? Әйдә барысы да ишетсен әле. Нәрсә дип әйтәм инде? Яратам бит инде, яратам. Әтисе дип без аңа теге гаиләдә әтисе, әнисе дип эндәшәбез. Җаным дим. Сөйләшеп тормый, сразу спальняга китә инде. Юк, теге уенкилксе менә мин дип әйтик инде тормышта битендә ниндидер нәрсә була. Яратмыйм үпкәләп, күбенеп дип әйтик инде авыррак әйтеп сөйләшмичә йөргән кеше менә. Бар шундый гаиләләр, мәсәлән, үпкәли, ире аерым ашый, хатына нәрсә. Менә ашарга пешермәдем, 3 көн бергә ашамыйбыз диючеләр, 3 көн бергә йокламыйбыз диючеләр. Мин әйтәм, ничек кенә тарсак та әйтәм, минем янда йокласың. Йөргән берәү булырга тиеш. Йөргән берәү, әйе. Ятып сөйләшкән белән басып сөйләшкән бер түгел. Шуңа күрә икебез теге бергә нәрсә генә булсын да, ир белән хатын кыз мин әни әйтеп куяйны, гел бергә йоклагыз дип инде. Шуңа күрә мин бәхетле аны күлдерә алуым белән. Мин аны шуңа гашыйк та булдым. Алар менә бабай дип әйтик инде, әтисе белән шундый тиз көләләр менә теге. Тиз көлү дип инде теге жүләр көлү түгел менә. Тормыштан мәсәлән. Менә мәсәлән мин берәр юмористик нәрсә карап утырам икән, мин инде минутына бер тапкыр көлергә магыл. Зинер менә 3 тапкыр, 4 тапкыр ул шуның белән ихласлык дип атала инде. Рәхәтлек, әйе менә. Ихласлык. Шуңа күрә миңа рәхәт. Мин теге зрәк кенә үпкәләтеп алсам да көлдереп җибәреп юмор аша. Менә бу кызулык дигән әйберне ник бәйләнәләр инде ул сиңа кызуга кызу. Кайсы җирен кызу? Кайда күрсәткән барсың син аны? Белмим мен кызу дип, алай дип кызу дип әйтә алмыйм. Әйтә аны тегендәгеләрдә, теге яктагыларда язганнары бар бит. Мине кыздырырга кирәктер инде. Кирәкме, тизме? Юк. Мәсәлән, чит кеше сине нидән кыздыра ала? Калдырып торыйга әле Зинера. Әйткәнне эшләмәү. Бер тапкыр. Беренчедән кызасың. Беренчедән түгел, 3 тапкыр кирәк. Менә. Соңга калу, төгәллек мин шу теге хәзерге яшьләрдә менә миңа ошамый. Әйттең икән эшләдең менә. Юк, 4 тапкыр әйтергә кирәк. Әйдә менә бу чыбыкны менә монда байтырып чыгып Теге баягы кым. Әйе, менә шуны 4 тапкыр әйттем бит инде менә. Мәсәлән, концертта теге суварын әйберләре калва, концерт башланып китә, микрофон янында батарачка сутыра. Сәхнә бит инде ул. Чисталык, пөхтәлек юк менә. Мин үзем теге әти шулай тәрбияләде. Мал янында без инде теге мин авыл малае. Сыерның тизәген чистарткан көрәгеңне дә син бәләкәй балта белән чистартып куй. Менә
күрде. Улар бәрәңгенедә теге җеп белән яшәй. Менә сез бу урында ник туктата диярсез, чөнки бик күп якларын беләсегез килсә, Ризат җырчы булмаса кем булган булыр авыл хуҗалыгында бөтен әйбер кулыннан килә. Беләскән була ул ана теге бушлатлар, бишмәтләр, җуш килеш керәм, аңа ошый. Без җыр турында сөйләшкәндә дә әле күпме генә вакыт үтте, кыстырмаган җире юк шуны авыл хуҗалыгын. Белеп эшли, яратып эшли, ул колбаса цехларымы, әллә нәрсәләрне ашарга хыялы булган. Әгәр дә җырчы булмасаң кем булыр идең? Бик каты бизнесмен булыр иде бугай бу. Авыл хуҗалыгына авыл китерим хуҗалыгында, менә. Мин или сөт җыярым, дөресен әйткәндә хуҗалыктан име. Мин председатель хатыны булыр идем. Мин зинер әйтәм инде. Әйтәм, миңа bir костюмнар әйберләр алабыз да инде теге. Ул менә зинер киендерә белә. Мин үзем нәрсәне кешедә бармы ул юкмы? Менә минем андый сорау бар иде. Менә стиль дигән әйбер аңа бирелгән ул шундый менә. Ул ярата кибеткә, тәмле әйбер. Миндә ул бирелмәгәч мин аны бар дип әйтә алмыйм. Мин хәзер генә уйлап бирим, мин бала вакытта хыялланам, Казанга китеп, элек бит инде базарларга йөрү бар иде. Мәйтәм, ял көннәрендә авылга кайтмаган вакытта тормыш иптәшем белән базарларга чыгып, ул мине киендерде. Менә мысль материализация. Дөрестән дә мин кибеткә барган юк, уже белә, зиңрәп кайта, менә моны киеп кара, яраса кара. Размерны белә? Белә, шалт киеп кара. Стильны үзе? Калдырабыз. Миңа ошамый ул кибеттә йөрергә, сайлар бирергә. Мин җинашы бармы чыга. Лучше мин шыгыр казыйм анда. Кар кирим, лучше шыгыр тиберим бушка. Но миңа ул ошамый. Аңа ошый, аңа бирелгән. Шуңа күрә мине бай киендерәбез дә. Мин мәйтәм, мин шундый начальник кына булсам, мәйтәм, минем көндә мәйтәм, шулай киемнәрне түкләп мәйтәм, теге колхоз председатель булсам дип. Килештерер иде. Ак күлмәккә галстуклар булып собраниелар ясап, әйтеп булып теге сөтләренең нәтиҗәләрен ясап, колбасаларны сатканлыкларга инде нәтиҗәләр ясап, бер дә шәп булыр иде ул. Зинера кияүгә чыгар вакытта 1 аймы, 2 ай эчендәме булар хәл иткәннәр тормышларын, өйләнешеп куйганнар. Бик тиз булган буларның. Буларның икесенең дә кызык сорауларына күз салдым, тукталдым шунда. Берсе әйтә, 7 ел йөргән егетне ташладым ди. Капыл. Ул егеткә дә яратам дип биргәндер. Ул әле безнең тапшыруында карарга мөмкин. Һәм инде Ризатның иң беренче нинди хисләр булды дип кемнәрдер анда сораулар бирәләр. Бу әйтә, минем бу кыз белән тизүк нишисең килде дигәч, убышып карасым килде ди. Менә бер-беребезгә булган мөнәсәбәттә башлыйк әле компроматрак сораудан. Зинера 7 ел эчендә бит инде барыбер нык ияләшкән, бу 2 ай эчендә күрмәгән, белмәгән күзләр очраштыра, шуның белән Ризатка алыштырылды. Бу менә йөрәктә ул кадәр урын алган булмаган, яки синдә менә башлы аяклы бастымы хисләр? Нәрсә әйтер икән, тыңлыйга әйткәне бардыр. Кызык үземәдә. Без мин бит инде Уфа сәнгать училищесында укыдым 4 ел, аннары 4 ел Казанда укыдык бит инде Ризат белән бергә. Уфада укыганда без ул җегет белән йөри башлаган идек, безнең Карайдел районыннан. Белмим теге нәрсә дип әйтте, менә Зифа апа Ходай шулай кушкан микән. Аннары безнең мин Казанга укырга киткәч, уже расстояние дип әйтәләр бит инде. Шушы бәлки салкынлык булгандыр инде. Узак күрешмәүләр. Мин монда Уфага гына кайтып йөргәндә генә күрешә идек. Мин Казанга укырга керәм дигәч тә ул бик каршы килгән иде. Мин Казанга укырга кергәч тә без берәр ай аралашмадык. Әле без укганда WhatsApp-лар юк бит. Анда теге айска дип кенә атала иде. Шуңа гына язышабыз. Сер бирми иде. Киттең, менә син сәнгатьне сайладың дип, бәлки мине теге сәнгатьтә күрәсе килмәгән. Сәнгатькә якын һөнәр иясе түгел иде. Юк. Башка өлкәдә менә шуңа шулай булгандыр инде. Ул мине аңлап бетермәгәндер. Ләкин бүгенге көнне Аллага шөкер, аның да үзенең гаиләсе бар, 2 баласы бар. Безнең дә бар теләгем ул бәхетле булсын дип, үзенең сөйгән ярын тапсын дип, балалары булсын дип, бик бәхет теләдем Зифа апа, чөнки теге рәнҗеш булмасын, әйбер булмасын дип, бик яхшы кеше иде ул да, мин аны начар дип әйтә алмыйм. Әмма дә ләкин шулай Ризат белән бергә насыйп булырга язган инде. Бу урынны түзеп бетте бу. Кызулыгын сынадым, бик кызуда түгел икән әле ул. Бездә безнең икәү сөйләп беткән. Ризат, синекеләр калмадымы ни диярләр теге якта? Минекеләр булмады Зифа. Син фәнәве кебек 13-дән башладың. Минем иченчедән башлады. Булып торганнардыр, калып торганнардыр, булмы янып торган егетнең кызлары булмыймы соң инде? Мин дөресен әйткәндә Зифа апа, ничек дип әйтим, 30-ларда гына өйләнермен дигәнем. Мин башта үземне табасым килде. Теге квартира булсын, машина булсын, хатын-кыз теге бетмәгән дип әйтим соң, ай әйтергә ярам инде булыр әле, тырышыр әле, гүләйтеп калыйм әле мин дип индиме. Чөнки теге булды минем дәген мәхәббәтләр, теге үлеп яратасың, килеп теге
таш ничек дип әйтим инде, әйткәләш килеп чыкмаган мәхәббәт. Разочарование русча. Күңел кайту. Бу мәхәббәт минеке түгел мәйтәм, яратсам мин күңелем белән биш биреләм икән. Чисто лучше яратмаска дигәнсең инде алайса. Бер-берегезне күрдегез һәм шынында да шулай убышып карыйсың килгәнме беренче. Улы башымны кеше итеп сорау биреп утырам. Шул түгел, без бит бергә укыдык бит. Без бер Юк, группада. әни менә сиңа сорау биргәннәр. Иң беренче Зинираны менә башка караш белән караганда нишлисең килде дип миңа да кызыклы булды. Кыска юбкалардан кара колгот киеме, декольте, мин тоже кеше бит инде бит теге, мин мужик бит инде. Миңа шундый мәйтәм карап, шундый сексуальный икән дип карап куйдым инде теге. Аны әйтәйде. Мин кибеттә эшләдем, кожна галантерея, шундый мотор торговый центрда инде миңа әйтәйде. Мин шоферым булса да гына хотя бы йөрим әле, яме Зинира дип. Син мине бар яратмассың инде, якын итмәсәң, син җегетең бар. Мин син хотя бы водитель булып йөрим әле синең. Шаярып карайын теге. Кадрит итеп бирәсең бит инде бергә укыйбыз теге. Шаярасызмы, шаярамыйсызмы? Бер ай эчендә гашык булу һәм 2 ай эчендә инде гаиләле булып кую, юкка гына булмаган Аллаһ Тәгалә икегезне дә кирәкле урында очраштыра торган бер урысның әйткән әйтеме бар бит, кирәк урында, кирәк вакытта туры килергә кирәк дигән. Менә шушы матурлык бүгенге көндә без күреп торабыз. 2 балага гомер бирдегез, шундый мәхәббәт белән, матурлык белән бирдегез һәм Зинира бер аралыкта әйтеп салды бит. Әле көтеп тор, эшлиселәрең акча табаса, 3-нчегә дә бәлки алып кайтырбыз диде. Мин телим ул менә соңгы вакытта. Кара оныткан үзенең әйткән. Кайда әйттем икән? Неужели шулай әйттем икән? Әйткәнсең бер җирдә мин таптым. Бәлки без бит 3 кыз, 3 бер туган дип әйтегендә, ягъни безнең үзе дә 39 яшендә тапты. Минем әле вакыт бар. Бәлки шуңа әнигә карап, минем әни дә 39 яшьтә, 38-дә генә чыгып, менә. Нормаль гына балалар той икән шунда. Әйе. Бәлки әнигә караптыр, без бит инде үзебездә 3 кыз, яни кебек буласы килгәндер инде, һәр кызның бит инде әнисеннән үрнәк ала. Яни дә безнең 39 яшендә тапты. Хәзер уйлыйм, Зифапа, алып кайтар идем. Аллага шөкер, тазалыгым да бар. Тормыш иптәшем әйбәт, Аллага шөкер, караучылар да бар. Теге бер туган сеңелләр бит инде минем яклапта, Ризат ягыннан да, ләкин балалар жәл. Менә һәр вакытны шуны уйлыйм да, алар бит көтәләр, әти, әни кайчан кайта, әти, әни кайчан кайта бер сорау белән балалар жәл. Теге без яннарында була алмагач, менә иң кичкенә вакытларында, иң без кирәк вакытта біз була алмыйбыз, кызганычка каршы. Пенсиядан башта алып кайтырбыз әтисе. Мин дә шулай әйтим генә дигән идем. Белеп күрде, дөнья хәлен картаганда тәмле генә әйтеп бәлки бер алып кайтырбыз. Пенсияда. Инде дә соцсетләрдә утырабыз, социаль челтәрләр дибез бит инде утырабыз. Бик әүдем утырырга туры килә, чөнкиләрдә анда торып калсаң, бит инде теге пиар дигәне дә булмый түгел. Тормыш таләп итә. Әйе, кызыклы гына күзәтелә, әмма ләкин анда утырганнар да төрле алымнар куллана. Миңа бик ошады Ризатның бер алымы. Алып кирип 2 билетка теге мин яратмыйм ул Ризат белән Зинира Рамазановларны дигән. Ис китмәле. Бу роликны бөтен дөньяга таратырга кирәк. Шәһәрендә. Менә шунда шул кергәндә шушы хәл булып шулай төшердең бит инде син ул. Яуатыгы постановка түгел. Әйбер ел. Ураза айлары. Зинира инде баруарышка ураза кермәде. Мин уразадайым. Алар кирип киттеләр, кафега ашарга айдырай белән инде. Мин машинада утырам. Зинира әйтә, без ашаганда ди бар, син су бар, печенье бар, ала әле группага ди шәй. Төркемгә шәй эчәргә. Менә кердем дә, шушы апаң инде татар апасы инде, исәмсез мәйтәм су бар. Искитмәле сөйләшү анда син шундый үзеңне тотып кына инде бик каты тотып кына дилбәдә сөйләшәсең. Ул ролик бик популяр булды. Кайсы вакытта менә җырларны без ой сайын чыгарып торабыз. Җырны да гына ротацияларга биреп клип төшереп булмый. Бу уже Марат абый Шәйбәков миңа икенче көнне аскында Билгиш дигән авылдан ул. Билгишнең авылдашлар группасына шуны җибәргәннәр. Кара әле менә. Шаллы Билгиш уйлап карагыз аскын менә шулай йөрде инде. И хәзер мин тек үзем магазинга кибеткә дип әйтәм. Мин йөрим инде күбрәк продукция алырга инде. Рынокка керсәк, безнең янда Пионерский дигән базар бар инде. Шунда апайлар күрсә, уф, төшерә күрмәгәнме дип күрдем станыйлар. Кыралар хәзер. Ризаттан телефонга карыйлар, телефонны төшермәдем. Ширәгенә күрмә дип. Син әле кибеткә барам дигәннән ирләрне кибеткә җибәрергә куркыныч хәл. Аш килеш барсаң битте. Кәрзингә бөтен әйберне рәттән тутырмыйсыңмы? Ничек йөри ул кибеткә? Юк, тутырмый. Яхшымы? Список буенча кайтамысың язган әйберләр? Алып кайта. Ризат ул бик теге таләпчән ул якка.
Чөнки мин ничектер теге җиңелрәк карыймдыр инде. Менә нәрсә күрәм, хоп алам. Сез киресенчә. Әйе, бездә киресенчә. Мәсәлән- Мин киемне яхшы аламдыр, продукцияга бик теге исем китми. Ну менә кирәге берне карыйм, алам. Ул безнең бик таләпчән. Әнисе, менә нәрсә алдың инде? Карады. Кой, менә монда пальмовое аны гына масло. йөртерлек. Әйе, пальмовое масло. Кара инде әнисе, бу химия нәрсә алдың инде? Әллә инде мин тәмле бит инде алдым инде. Менә ул шулай теге карап, сорагын карап. Эми у якка таләпчәнрәк. Сөтіндегі мәсәлән алда кетті мәйтем, нишеп бұл сүтін алдым мәйтем, халық бит мұны қанмақ деймейдем, орттан рағал, мұның уже бір күннен сұрап шыға Аны бит деймейдем. әле числосында карар. Әйе, бұл орттан аласын, орта битінде Теге алып кайткан икенче көнне эчеп тә чыгарган. Әшіп та шығайын, я бұтқап шырайын шунда теге, сен ғайыпты деймейді, шуңа көре. Мен өзім мәсәлән тәмлі ашырға, кімге яратмайын тәмлі ашырға яратам. Теге мен енді менә қарым блогерларынан да Қазанда пішірулер инде түрлі шолпалар, нәрсәләр, шунда шашыклар, анда нәрсәләр. Мен шул нәрсә күбрәк ошый. Менә шул нәрсәләрне матур итеп пешерә торган җир, сез әйтәсез, үй салып. Мин беләдер идем, үй салганыгызны, биттеме эше? Бар әле. Бармы? Бик Бар. күп кирәк. Кухня заказ бирдек. Тиздәр инде шул казаннарда, Ризатлыда, социаль челтәрләрдә. Сезне кунакка көтәбез. Алла бирсә. Алла бирсә. Алла бирсә. Һәм әйтәсе килә фатирда яшисез, һәм үз көчләрегез белән шулай йорт булдырып, матур иттереп, җиренә җиткереп итеп киләсез. Я әлеге дә социаль челтәрләр белән яшибез. Бөтенесе күзәтә, матур диләр. Иратны күзәтәләр ул. Киенгән, киенгәч тә хатын киендерә барыбер. Әйтеп бик матур әйтте бит инде. Менә хатынны болай син генә саклап бит алмыйсың, әлеге вакытта косметологиясы, башкасы булмаса, бик матур итеп җаваплаган. Шулай кергән хейтерларга да әйткән бер җирдә Зинера. Ясатсаң да яратмыйлар, ясатмасаң да яратмыйлар. Бу битләрне матурлап тотарга кайлардадыр үзеңә өстенлек биреп вакыт калдырасыңмы? Һәм син дусмы шундый яклар белән? Мин менә моңгайны гына кадатам, чөнки ул безнең әтидән килгән нәселдән була бит. Әтине кичкенә вакытта без до, ре, ми, фа, соль дип шулай итеп җыйшыклары белән уйныйдык даже хәтта апа белән. Чөнки минем кемнеңдер эмоция бит менә эмоцияны сөйләгәндә, җырлаганда битенә китә. Менә бу теге гусены лапки дип аталган. Җырлаганда болай күтәрелә. Әйе, менә минем шушы менә җырлаганда шушы моңгай күтәрелә, шул якны гына ясатам. Калган андай әле дөресен әйткәндә безнең теге Уфада дуслар туганнар күп бит инде, мин Башкортстаннан булгач. Мине бизәндерүче кызга әйткәннәр, Зинер 3 тапкыр операция ясаткан Казанда дип. Пластик, әйе. Син 3 тапкыр пластик ясаткан кеше белеп торды, Алина әйтә, "Астагфирулла", әйтәм. Әле 7 яшь бит инде, миңа 36 яшь, әйтәм, "Кайны мин пластик операция?" Анда операциялар ясатмадым, анда бүтән битемне кой, бүтән җирләренә кадатканым юк, чөнки теге возраст белән ул барыбер аннары аны көн саен кадатырга кирәк була. Бу сорауга үзем җавап бирмәле. Әйбәле. Сез бирдегез үзеңә вакыт дип, ул дөрестән дә вакыт таба. Атнасына яу итсәк бер атнага, ул 3 тапкыр барып процедуралар, ул ничек дип әйтим, менә мин ничек бар шулай әйтәм, миндә ул мәсәлән юк, теге үзен-үзе бик карый юк. Син ничек тотасың соң бу өйдәне? Тотам инде үзеннән үзе теге. Күнегүләр бармы, спорт бармы? Тайпылдырам фикереңне сөйләп бетерсең. Барырга тырышам мин спортка, но әле пока вакыт юк инде теге. Ул үзеңне үзең яратмасаң кем син яратыр дип. Ул дөрестән дә миңа караганда үзенең күбрәк, мин үземне теге карый инде, әйе. Косметологларга манда процедураларга бара, ул менә йокларга ятканда да без инде балаларны йокларга яткызабыз. Мин йокларга ятам. Әле ул 1 сәгать тагын ваннада нәрсәләрдер сөртеп, скраплар, муска нишисең син әйтәм. Иренмәскә дә. Әйе, мин аңа каршы түгел, үзе ярата, үзе тели, сәнгать сәхнә барабер яшьлек, матурлык ярата дип әйтегән диме. Минем әнинең сүзе бар, тормыш иптәшем Зинера матур пәлтә кирегә тиеш, матур әйбер. Кем әйтсәләр дә Ризатның хатыны дип әйтәләр ди. Хәт бер тапкыр көнләшү булды менә күңелдән, матурлыгына карап кына түгел, бая бик матур сүзләр әйттең бит. Аллакаем синнән аермасын мине дип, хәтта шундый уйлар белән Бер тапкыр булды косметологиягә хәтле килеп җиткән. Шушы менә үзеңә ничек вакыт табасың дигәннән, хатын-кыз бит инде менә мин шуны уйлыйм, теге бөтен җиргә дә без өлгергә тырышабыз бит инде. Менә без гастрольдән кайткач 15 көн балаларны күрмибез. Мин 2 баланы калдырып, теге косметологиядә мин нәрсә ул теге паровой, всякий шундый ниләр инде, скраплар, пилинглар, аңа бит 2 сәгать вакыт китәме? Теге балалар янына чыгып китәсем килми, Ризат янына кайткач өйдә гаилә белән буласы килә. Шуңа күрә менә Башкортстанда гастрольдә кайттык, иртәнге сәгать 8-гә 7-гә язылам мин. Алар кайтабыз 5-тә. Әйе, мин чыгып китәм. Алар йоклаган вакытта, чөнки пока балалар йоклый, Ризат йоклый икән, мин тиз генә үземнең эшләремне эшләп кайтырга тырышам. Берсендә шулай йөреп кайттым.
сен қайда едің дей. Нешік мейтем сен қайда едің? Сен де что-то де косметологта болмадың ақырасы дей. Нешік мейтем мен шонда едім? Мен бит бардым дей. Кит оннан мейтем, әлі бардың артымнан. Дей. Мейтем менің машина қайда тұр еді. Нә шонда дей. Рисат мейтем, әлі шынып артымнан бардың ма дейбін. Ну, доверяй, ну проверяй деген әйбір бар. Мәселен, Қорқытып қойған енді ол мені біліп тұрсын дейді. Алдағы шырақлар үшін алдан айтып қойыш мекен енді бұл. Шынап та бардың енді әйме. Бардым, но біріншіктеп айтайын, мен теге уянып кеттім, езіңіз... Білге қиын болмады ма шығып кеткенде барып келе бәлі деген бар. Жоқ, не уянып кеттім да мен қарам айтам, шығып кетті соңғы. Енді аяқадың қоясың айтам. Біл ерте білән шығып кетем айтам, нәрсе болырған мұр тұлға, тоқта деп зат айтам. Догадкада яшәгәнче өзім ашып айтам, бұшы баруға да лучше сразу барын тұтарға. Шындан артынан машинасы артынан бардым, все кірді, косметолог кіріп кетті, қайттым, ұйықтап кеттім. Ерінмеген дейді әрі ертеңгі сағат 8-де. Мұнда көңіл тыныш нәрсе болды, косметологқа ерек. Жігітке құрата, бірде әкінлер шоқысы. Бар енді, Зифа паниша болмаса. Әлде бар ма, кішіге етмейбіз? Бар. Әзірек бар ма? Күнәші болмаса, ол бет енді бір-біріңе мәхәббәт жоқ деген сөз деп ойлым. Теге жүлер күнәші гүнә болмаса, бола енді. Алышу, тарқалашу. Телефондарында қараштырабыз. Мен әлі шыны сұрарға еді. Телефонда не деп жазылған Зенираның есімі сенің телефонда? Жемішім деп тұрады. Сенікі? Жаным. Не Әнуар Нұрғалиевның псевдонимін ұрладың? Қайсыңыз соғышасыз қазір? Ол бетін дүнияға Иринаны жемішім деп берей. Мен өзім yazып қойдым, аның телефонына жемішім деп өзімні. Сенде нешік жазылған? Жаным. Тұрмыш девизі қыз ненде деген сұрау бересі келіп. Тұрмыш девизі деп ішке келсең барғанда ішлерге. Только ішлерге барғанда. Менің мәселе. Зенира, сенің башқа түрлі лирик рағы жоқ ма? Ішке келгенде, саңадқа келгенде, дұрыстан да шулай енді әлі ешбіз, тамашашылары еріп тұрғанда, Аллаға шүкір, ижатыбы шулай қойнап тұрғанда, іштерге, топталарға ярамай, ішлеп тұрсан ғына барысы да яқшы бола, әғайлеге келгенде енді. Ең мұхимі қиянат болмасын, Зифапа. Қиянат болмаса, Алла берса шулай сәхнәгә ижатта да тәртип булачак бит инде һәм гаиләдә дә. Чөнки арага берәр җил кирсә, мен үземнән менә шәхсән алып әйтәм, хатын-кыз буларак, мен аңа карап, "Мин сине яратам" дип җырлау бик авыр була. Миңа бик авыр булыр иде бу сүзләрдән соң монда сорау бирергә, ләкин алар хыянат турында шундый матур халыкка ошаган сүз җырладылар. Мин шуны тыңлаган вакытта һәр вакыт әлдә килеп чыгасыз матур итеп уйлыйм. Аллам сакласын, ләкин тәүбә, менә театрда кебек шундый не килсә, берәр хыянат арага кирсә, менә күз алдына да китерү юкмы яки булмаячак диме Ризат. Бу турыда Зинира да әйтер. Әйдә шуңа матур. Алла сакласын, булмас диме дөнья бу диләр бит бер вакытта теге хыянат теге хәмин менә мин тегеләй булар дип аның турында уйлыйсы килми. Хыянатны мин уже кирде икән арага мин кичерә алмасым. Тамашачылар арасыннан сездә сынап караучылар булдымы шулай? Хәйтерләр арасында бер-берегезнең сөюн мәхәббәтне. Аллага шөкер бу мусикендә теге Тәүфик башы тәртипте, икебез дигән аяк ебердә дип әйтегән диме теге. Просто беләсең нәрсәгә Нәҗиф апа, мин күбрәк прагматик шушындый ике кашыктан башлаган тормыш. Теге Вьетнам сумкасыннан. Име и 3 минут, 4 минуттык рәхәтлек өчен бүтән дөньяңны шушы балаларыңны нәрсәгә? Таз кишәсе. Ай, мына шушы фикерне теге якканлык итеп узатасы килә, ел башыгына бүтән гаиләләргә сибеп чыгасы килә. Шундый матур фикер әйттең. Зинира да шулайдыр дип уйлый бу җирдә. Менә инде матур иттереп, кеше итеп бетергәндә генә, киенергә өйрәтеп бетергәндә генә, матур итеп бетергәндә генә без алып килеп алып китсен. Тешләрендә тур әйтеп бер кемгә дә бирмим. Тешләрендә тур әйтеп беткәч. Бер кемгә дә бирмим. Всё уже минем собственность. Ансыз күз алдына китермим. Хәзер әзер товарны чыгарда беримеш ди. Күп булган өстендә эшләгән, әйме юк, конечно, бирмим. Нәрсә генә булса да. Шул кадәрлек бер кыен әйбер бар. Шундай рәхәт геройлар килгәндә вакыт тиз үтә. Шуңа күрә кыскарак сорауларга хәзер Зинира пешергән иң тәмле ризык. Плов. Тәмле пешер. Плов шу хәтлек менә миңа шуй мин прям баудый. Анары камыр ризыкларын теге бик сирәк пешерә дип әйтегән диме? Мин шаккаттым теге мин әнинең камыр ризыгына ияләнгән. Әни берсендә пиццалар, нәрсәләр пешердеп шаккаттым. Ничек кабарды бу синең мәйтәм теге менә. Бер пешерсә дә бит менә апайсыдаган биттән пешерә. Бай кыска гына плов. Менә патша бикәсе. Монда булай гына әйтергә кирәк инде. Зинира,
иң менә таянам дигән тормыш иптәшеңдә Ризатта таянам дигән яхшы сыйфатын әйтеп китик әле. Төптән уйлый ул. Менә ныгытып уйлый. Уйлап эшли һәрбер эшне. Булай иттереп кенә җиңел генә караш түгел. Шушы ягын яратам. Дөрестән дә теге Аллага шөкер, Зифага бүгенге көнне мине замужем диләр бит. Мин ир артында яшим. Мин аңа таяна алам. Любой сорауына. Нәрсә генә кирәк булса да, Аллага шөкер, ул балаларга яхшы әти, яхшы тормыш иптәше. Ул бүтән кешегә, аның нәрсә ягы бар, ул бүтән кешегә булыша. Аны урамда берәсе килеп менә мөрәҗәгать итәме, дуслармы, туганнармы? Аны менә Ризатны белгән кешеләр бүтәнесе шушы әйберне хуплап әйтәләр. Шул якка бик ярдәмчел кешегә булышырга ярата. Искитәрлек матур әйтемнәрегез җыр сайлаганда кемнең күбрәк өлеше? Зинира сразу сизә. Хит нәрсә әйбәт бу. Миндә зрәк тайпылышлар уйландыра түгел. Мин әйдә авык тукта, это же бит инде үзең беләсең. Нәрсә давай менә шулай тыңлап итеп алабыз да чуй кеше шәван. Махым сизә. Аннары киләчәктә бик күп чорнап куйган уйлар бар. Менә тапшыру ахырына якынлашканда зур хыялларыгыз хакында да әйтеп үтсәгез иде. Зифапа әллә нәрсә өстен, әллә нәрсәләр сөйләсе килми. Менә шушы булганына шөкер итеп бүгенге көнне Аллага шөкер. Ике яклап әти-әниләребез исән-сау, икебез исән-сау булыйк, шушы балаларыбыз көтеп торсыннар өйдә, шатланышып. Әле яшьбез, тамашачыларыбызга бик зур рәхмәт, тугры тамашачыларыбызга. Илләребез тыныч булсын, концертлар гөрләп барсын. Күңел тынычлыгы телим. Күңел тынычлыгы булса, саулык сәламәтлек булса, калганын Алла берсә без булдырырбыз. Менә шул. Минем инде әлбәттә шул менә концертлар барсын, Ризат белән Зинира, Золотая середина, бер көн Кушнарин, менә шулай хыялны җегетләр белән стабильность, чөнки гаилә эше. Тегендә менеп бит шуы авыр. Бутча әкренләп кенә шушы. Тагын бер 20-30 ел шулай иттереп, әкрен генә шүрләшеп. Ялсы да ярый. Тирә-якта бик күп тамашачылар, тирә-як өлкәләрдә бик күпләре безнең туган тел каналын карыйлар. Әмма төптән чыгарылышы Башкортстан туган теле дулкыннарыннан тамашачыларга әйтеп калдырыр фикерләрегез. Фикерләр рәхмәт. Менә дөнья бөтен кешегә дә җитә, тамашачылар бит инде главный эшләргә кирәк. Шуңа күрә без инде сезнең йөзегезгә кызыллык китермәбез, матур яшәрбез, Алла берсә яңа җырларыбызны чыгарып торып, үрнә гаилә булып яшәрбез. Рәхмәт килгәнегезгә, концертларыбызга, ышанычыгызга, безне якын иткәнегезгә. Шуңа күрә һәр җырчының үз тамашачысы, безнекеләр булганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Исән-сау булыйк, авыртмыйк, рәхмәт дигез. Минем өчен бер мөһим тукталыш бар. Ул Татарстаннардан килгән кунаклар Башкортстан бик матур кабул итә, җылы итеп, тамашачылар да һәм бездән барганнар Татарстанда матур кабул ителә. Инде менә шушы дуслыкны тагын ныгытучылар, ике як илчеләре Башкортстан, Татарстан кияү килен, килен кияү булганда ныгый килә дип әйтәсе килә. Саба Карайдел Хәлил белән Саба арасы. Менә шул аралыкта мин дә бу көннәрдә яшәп алдым. Аларның күңеле, аларның иҗаты, аларның тормышлары белән сез өстәгән җылылыкта шушы ике республика арасында дуслык мөнәсәбәтләрен арттыра торганы булсын. Үскән балалар бер-берсендә киленле, кияүле, киленде булып җырлаган җырлар үрелеп бер-берсенә барсын иде. Сезгә карап тапшыру ахырында әйтер сүзем ни? Әйе, дөресрәк була микән бер-берсенә карап шундый ягымлы итеп сөйләшү? Синең белән рәхәт, синең белән мин бәхетле дигәне. Әллә аларга карап уйлыйм, синсез кыен, синсез мин бәхетсез дигәнеме? Кайсы өстенлек ала дип җавабын ала алмадым. Ике ягы да кирәк була икән. Һәм дәлилләп әйтеп куясым килә, сокланып бу матур парга карап, жәлләп түгел бер-береңне саклап. Бергә парлап, атлап түгел, бер-береңне аклап. Бер-береңне бик ныклар да яратып түгел, бер-берең дип. Ризат сөйләгән шырактагыча, кирәк булса күкрәгеңне куеп, йөрәгеңне биреп, бер-берең дип җан атып яшәүдер. Шушы матурлыкта, урталыкта җыр һәм Рамазановлар гаиләсе. Саклап бер-берегезне бүгенгедә яклап, киләчәккә барыгыз. Анда сезне матур үрләр, иҗади дәрәҗәле еллар көтеп торсын. Шундый чыгарылыш булды. Яңа елның
матур көннәрендә бергә булыйк. Туган тел сезнең өчен эшли, сезнең өчен җырлый. Шул җырлар арасында искитәрлек матур пар, Ризат, Зинера Рамазановлар җырлары да һәр даим яңгырап торсын. Бергә булыйк очрашканга кадәр. Әгәр дә тапшыруларыбызны YouTube каналы шәхсән Зифа Нагаева битендә күрәсебез килә дисез икән, кирип карыйсыз. Анда Ризат, Зинера Рамазановлар да пәйдә булачак. Әлегә сау булыгыз. Күрешкәнгә кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Шербет». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями. Менә шулай концертларны инде куеп, олыгайгач, дип әйтәсем килә инде, Зинера кайтырмы юкмы инде, Башкортстангамы, Сабагамы кайтып, бер бәләкәй генә мини трактор алып, име балалар безгә атна саен кайтып, мин шунда бер басуга чыгып китеп, мейлекләр чабынырга җыеп, шунда мәтрүшкәләр җыеп, шулай итеп кайтып җиләкләр җыеп, килтер генә кар кереп, шулай итеп матур гына тигез карлыкта яшисе килә. Ничә сыер алабыз? Берәү җитәр. Җитәрме? Бир соң